Türkiye boşqa Ankara'da 13 saat. İsemsiz muhtaram tongşar. Bugün 2026 yılının 10 avgust düşenbe gün. Siz turdaundur efirde Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşorun tınlısınız. Bizim programma 16 metrlik kıska dolğunun 17.615 kilo Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapkır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı kısa telefonlarının TRT Dinna kuşamtasından Vot İst Radio kanalından topşulu. Topşubuzun bugünkü çaralışında sınğı haberlerden soň Teatr yoktulukka nurga ilti programması bilen Fenler doktoru Yusuf Altınışık hazırlagan Noğayşa nasihatlar yazmasını taqdim eterbiz. Türkiye Ovası dolqunlarında soňky haberler. Tatarstanның Түбән Кама қаласында дрон hüjumy булган. Hüjumda şoqty ölçülerinin hem yaralanışlarının bolluğu жеткирилdi. Tatarstan ilbaşı idarəsindən yasalgan bildirүүдән көрüngәнчә, Түбән Камадагы сәнәгать hem hərbi булмаган аскырма объектларына hüjum оештырылган. Ölçülerinin bolluğu әйтелә. Bildirүгә караганда, гомере üzülüşчеләр өчен Tatarstanda матәм игълан ителде. Rusiyadагы социаль медиа аккаунтларында Түбән Камада Авропаның иң зур нефтехимия корылмаларыннан берсе булган Nijnekamsk нефтехим ышханасының hüjumга дучар болуы жеткирилде. Suriye Tышкы эшләр министрлыгы 18 ай дәвам иткән сөйләшүләрдән соң Димашк һәм Мәскәүнең Хмеймим һәм Тартус базаларындагы Русия көчләренең урнашуын яңадан тәртипкә салу турында килешүгә ирешүен игълан итте. Сурия гражданлык курылмаларын үз контролена алачак. Хәрби объектлар ортак окыту һәм квалификация үзәкләренә әйләндереләчәк. Министрлык күчеш барышы 3 ай эчендә тәмамланачагын искәртеп узды. Иран килешү шурасы башлыгы Садых Амоли Ларыджани Тәһранның бернинди шартларда да Ормуз бугазын контроль итүдән баш тартмачагын әйтте. Стратегик су юлының хакимиятының Иранга каравын белдерүче Ларыджани бугазның элекке хәленә кайтмачагына басым ясады. Бангладеш мигрантлары социаль яклау министрлыгыннан ясалган билдирүгә күрә, якшәмбе көнне Сугут Гарабстаны башкаласы Эр-Рияттагы диван эшханасында чыккан янгында кимендә 16 Бангладеш мигрант эшчесе халак булган. Курбаннарның күбесе Наугон, Натори һәм Раджшахи төбәкләреннән булган. Тынычлык шурасы вәкиле Николай Младинов Израиль баш министры Беньямин Нетаньяху тарафыннан кире кагылуына карамастан, АКШ коплаган Газа планының бердән-бер чишелеш юлы булып калуына басым ясап, алга таба фикер алышуларының дәвам итүен һәм аларның уңай нәтиҗәгә китерәчәгенә өметләнүен белдерде. План Хамасның коралларын Фәлестин идарәсе органына тапшыруын һәм Израильнең Газадан чигенә башлавын күздә тота. Калифорния, Колорадо, Кентукки һәм Нью-Джерси штатларының баш прокурорлары Метаны Instagram белән Facebookны балалар өчен махсус рәвештә бәйлек кылуда гаепли. Федераль мәхкәмә процессы чәршәмбе көнне Окленда жюри әгъзаларын сайлау белән башланыр дип көтелә. Мөхтәрәм таңшасыз Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген без сезне тарих битләре аша бик үзенчәлекле сәяхәткә алып барабыз. Онытылган сәяхәт. Профессиональ театр сәхнәсенә чыккан беренче түрек актеры буларак тарихка кергән Әхмәт Фәһим әфәнденең тормышын һәм сәнгать юлын карап чыгарабыз. Шуңа безнең белән калыгыз.
1857 елда Üsküdar'da дөньяга килгән Әхмәт Фәхим әфәнде каллиграф Абдулкадир әфәнденең улы. Ул сәнгать белән тирәнтен мавыккан гаиләдән чыккан. Бәлки, сәнгатьнең аның карында булуы очраклы түгелдер. Әтисе аны һөнәр өйрәнергә дип тапханәгә җибәрә. Анда ул токер эшенә өйрәнгән, соңрак идарәи махсус эшханәсендә токер булып эшли башлаган. Ул әкренләп осталыкка ияләшкән һәм ахыр чиктә Истанбулдагы ирләр сәнгать мәктәпләренең остаханәләрендә уста башы, бригадир булган. Аның тормышы җайланган иде. Аның эше Солтанәхмәттә була. Бу аның тормышын мәңгегә үзгәртәчәк деталь үзенчәлек була. Чөнки Солтанәхмәт Гедик пашага бик якын була. Гедик пашада Гөллү Агопның мәшһүр театры урнашкан иде. Әхмәт Фәхим әфәнде бу театрга еш килә. Тамашаларына сихерләнгән кебек карый. Моның белән генә шекләнмичә, ул Мыгырдыш аганың кибетенә дә йөри иде. Бу театр артистлары өчен җыелу урыны була. Анда ул сәхнә артистлары белән аралаша, аларның проблемалары белән уртаклаша һәм алар белән дуслаша. Театр инде ул тамаша кылган урын гына булмый, ул аның эчендә үсә барган утка әйләнә. 1877 ел иде. Госманлылар белән урыслар арасындагы сугыш көчәйгән чак. Госманлы театрыннан күп актерлар урыслар өчен чыгыш ясарга дип Эдирнәгә җибәрелгән иде. Сәхнәләр буш иде. Актерлар җитми. Әхмәт Фәхим әфәндедән актер булырга телисезме дип сорыйлар. Ул икеләнмичә кабул итә, шунда ук ризалаша. Шулай итеп, 20 яшендә уста токер үзенең исемен Төркия театры тарихына язып калдырган беренче адымын ясады. Аның беренче пьесасы Буржуа һәм Джуль Моно тарафыннан язылган ике авыр кеше комедиясе иде. Ул сәхнәдә мотивация образын уйнады. Беренче тапкыр профессиональ театр сәхнәсендә төрек кешесе пәйда булды. Ул кичне тамашачылар арасында ул вакыттагы иң танылган театр ишекләренең берсе Томас Фазулиҗан да бар иде. Фазулиҗан Әхмәт Фәхим әфәндене карап утырды һәм үзен ошатты. Икенче көнне алар утырып килешү төзеделәр. Моннан ары ваз кичү кире кайту юк иде инде. 6 айдан соң алар Фазулиҗан нигез салган труппа белән Бурсага киттеләр. Бурса губернаторы вилаят башлыгы Әхмәт Фафик паша театрга тирән мәхәббәте белән танылган дәүләт эшлеклесе була. Ул артистлар өчен махсус театр төзеткән һәм аларга айлык хезмәт хакы биргән. 1878 елдан 1878 елдан 1882 елга кадәр труппа Бурсада үзлексез тамашалар күрсәтә. Театр мәдәниятен бик киң аңлаган Әхмәт Фафик паша белән эшләү, яшь Әхмәт Фәхим әфәнденең сәнгать шәхесен шәкилләндерүдә, формалаштыруда зур роль уйнаган. Уста токер хәзер инде сәхнә устасына әйләнгән. Мактарам тамашар, Әхмәт Фәхим әфәнденең хикәясе сәхнәгә багышланган тормыш хикәясе, күтәрелешләр һәм төшүләр арасында язылган тормыш. Бурсадагы уңышлы елларыннан соң Фәхим әфәнде Истанбулга кайта һәм зур өметләр белән Гедик паша театрын арендага алган коллектив белән юлга чыга. Ләкин 130 кешелек төркем Рамазан аенда уздыра алмыйча банкротлыкка чыга. Фазулиҗан театрны ябып китеп бара. Фәхим әфәндене ялгыз һәм эшсез калдыра. Ләкин ул бирешми. Аның юллары Әхмәт Медат әфәнде һәм мөәллим Наҗи белән кисешә, һәм режиссер Минагиян җитәкчелегендә чәнги куела. Һәм хәлләр яхшырып китә. Әлбәттә, Черкес үздәннәре турында сарайга шикаят ителгәнгә кадәр. Солтан буйрыгы белән Гедик паша бер төн эчендә җимерелә. Фәхим әфәнденең ул чактагы сүзләре тарихка кереп калды.
Олар җимерген урынның Түрек театрының беренче мәчете икәнен белмәделәр. Ул тагын юлга чыкты. Эдирне, Трабзон, Самsun, Чанаккале, Бозжаада, Мидилли. Һәр шәһәрдә яңа киртә, яңа башлангыч. Ул пьесаларны үзе сөйләде, костюмнарны үзе текте һәм декорацияләрне үзе буяды. Чанаккаледа пәрдә ачылыр алдыннан тагын бер пьеса тыелды, ләкин ул икенче шәһәргә күчте һәм чыгышларын дәвам итте. Анкарада яшәгән елларында театр төркеме таркалганнан соң ул элмә такталар һәм рәсемнәр ясап көн күрә. Вакыт узу белән Анкараның өйләре аның картиналары белән тула. Ахыр чиктә ул театрны яңадан торгыза. Бу елларда ул өйләнә, якыннарын югалта һәм сугыштар күләгәсендә сәхнәдән сәхнәгә йөгерә. Ул Измирдәге Кукули театрында зур танылу алды. Ул Фирах театрын арендага алды һәм Лабиченең кызганыч сәяхәт пьесасы белән Истанбулда зур яңгыраш тудырды. Мәшриятның игълан ителүе белән Риза Тәвфик һәм Тәвфик Фикрат кебек зыялылар белән очраша һәм еллар буе тыелган Бесса һәм Батан яисә Силистра пьесаларын халыкка тәкъдим итә. Аның соңгы тукталышы Дарül Бидаи булды. Консерваториядә ул яшь буынга Мольер әсәрләрен өйрәтте. Ул шулай ук кинода беренче тапкыр Биднас һәм Мөрабия фильмнары белән үзен күрсәтте. 1926 елның 26 гыйнварында ул 50 еллык сәхнә карьерасын хезмәттәшләренең алкышлары астында тәмамлады. Ул үзенең истәлекләренең соңгы юлларына мондый сүзләр язган. Мин шундый иске китап ки, минем беренче һәм соңгы битләрем югалган. Ул шәһәрдән шәһәргә күчкән, күп тапкырлар җимерелгән һәм яңадан төзелгән, ләкин ул бер кашан да сәхнәдән төшмәгән. Бу Әхмәт Фәһим әфәнде иде. Ул җиңелүне белмәгән беренче төрек сәхнә актеры иде. Мактарам таушар, бүген без сәхнәгә мәхәббәтен бер кашанда югалтмаган һәм һәр ягылудан соң тагын да награк күтәрелгән төрек театрының беренче төрек кешесен таныдык. Тыюлар да, җибәрүләр дә, ярлылык та, ялгызлык та Әхмәт Фәһим әфәндене сәхнәдән читләштерә алмады. Бүген без театр бүлекләрендә белем алучы һәм һөнәргә беренче адымнарын ясарга җыенучы яшь артистларга шуны әйтергә телибез. Авырлыклар белән очрашканда, өметсезлек ишегегезне шакыганда, Әхмәт Фәһим әфәндене искә төшерегез. Ул бернинди гарантиясыз шәһәрдән шәһәргә күчеп, бу сәхнәне сезгә мирас итеп калдырды. Мактарам таушар, Айзода Нуранова язмасына нигезләнеп, таушы төзмәбезнең киләсе атнадагы чыгарылышында яңа хикәяләр һәм шәхесләр белән очрашу өмете белән исән-имин булыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Ногайча нәсихәтләр. Ayavurlu tınılavuşlarımız bu yuma ahiretke aşılgan esikler baresinde haberlasamız. Kudayımız Hak Allah, ahirettin bolyagına türlü türlü şahat salgan.
Her bir şahat em belgilev, ahirettin nav dünyaday, yengil em taga yaxşı yaratılyağını bildirgen. Ullu Kuday Rabbimizдің min bir yaxşı atlarının, büyük önör saniyatının körülgen uğuzlanığı, ahiretти körsetken sansız esikleri bolgan. Gözümüzben körgönümüz sosu esik emşaatlar, nav dünyadın artından başka dünya yaratılyağını tap manemen körsetken. Ol esiklerden birincisi, Kudaydın Rab atının körülgen eserleri bolgan. Rab atının alemde körüngön belgilevleri evvel Kuday barlığına em ahirettin keliyegine közler münen körülgen aşık uğuzlanıları bolgan. So manelerdi bizlerge bek yaxşı em terenşe bildirgen bir ükön alimdin aytkanları nav bolgan. Nav dünya bir padşadın bacara berip turganı keng ükön eldey bolgan. Kaysi el bolsa bolsun, sosu eldin padşasının kaydey bolsa halkından itaatlı bolganlarga ihsanları, ikramları, yaxşı neşe ilgiligi bar bolganı bilingendey, ası yaman halklarga em tiisli cezası bolgan. Aynı sosu misal dey, eş imkanı bar mı eken, azamatı sonsuz padşah, sultanlar sultanı Allah, küşü sonsuz hak Rabb'dın, özüne yaxşı hizmet em tagat etken halkına, bir yarası karşılığı em ilgiligi bolmasın. İsyan etkenlerge tağı bir cezası bolmasın. Tek sosu ihsanlar, iyilikler, yazalar, nav dünyada yok hükmünde. Demek başka orunda beriliyegi yer bolgan. Rabbimizden padşalığın, alemlerdi yönetkenin, her bir zattı mıtbay turup, islerini tap düzönmön, em ölşönmön etkenini, közümüzben körömüz, esimizben bilemiz. Demek Kuday Hak Rab'dın sav dünyada aylangan idaresi Rablığı var. Kaydeyip olsa bir padşadın bir elde bastan uşka yönetip turganınday, şetsiz el kainattı, Kudayımız Rab Allah bir basına yönetken, er neys bolsa bolsun, sav kolunda ıslagan, eş kömökşü bolmadan, kötörü nav kainattın er zatıman, bir dakika em toktamay, bilip görüp yasagan, mine sosu istermenem, Rablığını körsötken. Kudayımız Hak Allah'tın sosu munşa islerminen Rablığı körüngen kasında
tağı ullu ongunluğu em son derece yakşı önerli atlarıman sıfatları em körülgen. Mine solay bir Rabbin kasiyetleri kasında neşe maksat gayasını bile berip olarga imanman ibadet ben yavap bergen müminlerge bir karşılığı bolmazsa tağı sosu sıfatlardı em sonsuz maksatlardı. Örmet etbey salpı körgön, yoldan çıkan kullarına bir cezası bolmazsa. Nav dünyada karşılık, bargılav ya da yeza berilgendi tapmanemen biz ali körelmayımız. Demek baska orunda beriliyegini eslerimiz tezok emen anlagan. Nege dese bargısız em yezasız bir sultan eş bir vakit görülmegen. Ayrıyeten nav dünya sınalı yeri bolganga karşılıktım bek köbü so dünyada berilmey ahiretke taslangan. Sosu dünya asıl tuğul erzat ahiretke göre tüzütülüp yaratılgan. Ziyadası kudayımız, bari etkenlerimizge karşılıklar beriyegini, paygambarlar yiberip basta Kur'an kitabıman insanlarga bildirgen. ...124 bin elçi, mucizeli peygamberman, en 4 ullu kitapman, 100'den ziyada sayfalarman, en milyonlagan evliya, sansız neşe asbiyaman, ükön alim insanlarman, berilgen bir kabardın, tuptuğra bol yağına, esi bolgan bir insan, eş inanmay kalır mı? Sağlıkla kalınız. Noğayça nasihatler. Maqtaram tağışar. Türkiye Ovazı Radyosu'dan Tatar türündeki tavşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programda her gün Türkiye hem Qozan vaqti bilen gündüzgi saat 1'de 16 metrli kıska dolqınның 17.615 kHz ışlığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңla qo'shimchasidan Voice of Turkey What East radio kanalidan topshula. Yorta saatlik topshularımızdan qabatlawun Türkiye hem Qozan vaqti bilan saat kechki 8:ortada 42 derece künçağış yönelişdagi Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilan 3 tapqır w.trt.dinna.com internet sahifasi aşağı What West radio kanalidan tыңlaylasыз. Әлеге biz sizni bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuva qadar.